Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламе Ширдаклы бистәсендә гомер кичерүче матур пар Хабибулловлар гаиләсе Илгиз Хафиз улы һәм Зөлфия Рамил кызына багышлана. Бүген 23 сентябрь көнне алар үзләренең фарфор туйларын каршылыйлар. 20 еллык матур бәйрәмнәре белән чын күңелдән аларны әти-әниләре Рамил абый һәм Рузания апа, якыннары гаиләләре белән Эльмира, Марат, Джамилә, Салават, Дамир, Гөлнара, Айнур һәм Азатик котлыйлар. Кадерле кешеләребез безнең. Әле яңа гына гашыклар булып, 20 чакрым бер дә армыйча Илгизның велосипедта Зөлфиягә күрешергә йөргән чаклары сыман иде. Гаилә курып җибәрүегезгә дә 20 ел узган. Шул дәвердә сез нык гаилә булдырып, үзегезнең балаларыгызны тудырып, тәрбияләп яшисез. Зариночкагыз инде 7нче сыйныфта укый, ә нәсел дәвамчыбыз Саидыбыз 2нче сыйныфка күчте. Ширдаклы бистәсендә сез хөрмәт ителгән гаилә. Ә моның өчен ни эшләргә кирәк соң? Әлбәттә, иң беренчедән бер-береңә карата хөрмәт белән карап, үләм дип яратырга кирәк. Шул чак тирә-юньдәгеләр моны сиземли, сез нәкъ шулай яшисез дә. Аллага шөкер, әти-әниләрегезне, якыннарыгызны да тигез күреп, балаларыгызга үрнәк күрсәтә аласыз. Фарфор туй, үзегез беләсез, бу бәллүр булмаса да барыбер бик нечкә, тиз ватыла торган, ләкин шул ук вакытта кыйммәткә ия булу дигәнне аңлата. Алда сезне һаман сынаулар, күп шатлыклар көтә. Бары икәү, пар канат каксагыз гына бар киртәләрне дә җиңеп чыга алачаксыз. Шуңа күрә бәйрәмегездә теләгебез бер. Пар аккышлар мәхәббәте. Соңгы сулышыгызга кадәр бергә булыгыз. Балаларыгызның хөрмәтен, мәхәббәтен сизеп яшәгез. Без кардәшләрегезне җылы каршы алып, озатып, кирәк вакытта ярдәм кулы сузуыгыз, шатлыкларыбызны уртаклаша алуыгыз белән бик куандырасыз сез. Раббым алтын, бриллиант туйларыгызга барып җитеп, безне дә куандырып, гомер кичерсәгез иде. Кулны кулга тотып 20 ел, икәү бергә гомер кичәсез. Сүзсез дә сез бер-берегезне нык яратканны инде беләсез. Мәхәббәт ул гүзәл чәчкә сыман, су булмаса шиңә бакчада. Шуңа күрә хисегезне кыеп үстерегез әле алда да. Балалар да инде үсеп килә, үзегез дә олы булдыгыз. Юкка гына түгел, сөенечкә гаилә булып матур тудыгыз. Без телибез сезгә олы бәхет, яратыгыз, сөеп яшәгез. Балаларның кадер-хөрмәтендә яшь чактагы сыман яшнәгез. Хөрмәтле Илгиз Хафизович һәм Зөлфия Рамиловна, фарфор туегыз белән без дә ихлас күңелдән котлыйбыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз.